Selamlar, selamlar, selamlar. Sağ ol bana. Слушай, там у тебя же аккумулятор, да, заряжался? Да. Я его себе на этот вот переходник переключил, ага. Все. Нет, уже вот ровно в 15 оно уже идет. Ну, Hürmetli tomoshabchilar, kecha barışında keresli telefonlarınızı söndürüp koyuğunuzu sırıybız. Юбилейni qutlov ham tabriklowlaringizni kechaning ozag'ida yetkirishni so'raymiz. Sizga ko'tarinki kayf ham yo'llaringizning ko'ngilli o'tishini tilaymiz. Hayırlı geç, tuğanlarım, yakınlarım, ularım, kızım, dostlarım, yaktaşlarım. Bu kitap, tarih. Her devletinin, her şahısının tarihi var. Kitabımda benim ötken yıllar, benim salgan izler,
үземнең йөрәгемдә сакланган балачак хатирәләре, әти-әни тәрбиясе, мәктәп еллары, беренче гашыйк булу, бирдә утыра хатыным. Уку еллары, хыяллар, максатлар, табышлар, югалтулар да булды. Абынып һәм тұрып басып, берни булмагандай горур гына яңадан киткән вакытлар күп булды. Минем тормышта трагедия да, көтүшкеч хәлләр дә юк. Монда борчуларым һәм зур уңышларым ачыла. Яшьләргә юл күрсәтәсем килә. Бу китап минем гомер китабым. Укыймын да кабат гаҗәпләнеп калам. Үзем дә ничек туры килде һәм тугрыклы итеп алып бардым тормышымны, эшемне, гаиләмне, балаларымны, туганнарымны ташламыйча. Эшләү урыным, туган ягым, телемне онытмыйча, үземнең туган ягымны ташламыйча, өлкән зур эшләр калдырам. Уйлап бөтен гамәлләрем матурлык белән башкарырга тырыштым бу тормышымны. Тормыш ул, дуслар, зур хезмәт һәм акыл таләп итә. Биек эшләр, матур эзләр калдырырга тырышам. Балаларым, оныкларым гомумән киләчәк. Шуларны укып гыйбрәтләсеннәр иде, үрнәк алсыннар иде яшьләребез. Бары тик акыл белән һәм тырыш хезмәт белән генә зур уңышларга ирешеп була. Ышансыннар иде яшьләр. Укысыннар иде яшьләрем. Бүген минем генә бәйрәм түгел, сезнең бәйрәмдә булсын, дуслар. Вакыт тауып, шатлыгымны, куанышларымны укып карасагыз, мин зур рәхмәтле булыр идем. Дорогие друзья, целью моей книги оживить человеческое сердце. Это мой способ описания реальных последних 70-летий моей жизни. И как я исколесил земной шар, искал добро. Вот здесь раньше один сидит, значит, из Англии. Он мне сказал: привези комбайн. В моей книге есть душа, сформирована настоящая жизнь. Здесь настоящие переживания, достойные мужские достижения. Есть образ героя в этой книге, нет временной инстанции, все слито с малых лет, возникает органическая большая фигура, нет травматизма, кошмара моей жизни, однако много трудностей и очень много работы с молоду. Эта книга для всех возрастов. Книга дарит надежду и человечность. Книга побуждает искать смысл жизни, и вы здесь его найдете. С молоду надо выбирать свое окружение добрыми, правильными людьми, друзьями, учителями, которые даже здесь. И руководители, которые окружали меня всегда, были великолепными, сильными. Благодаря им я вышел в большую дорогу, и благодаря им достиг вершин и науки, и работы. Дорогие друзья, представлен вашему вниманию книга содержит во мне мои пройденные дороги, размышления о жизни. Одновременно есть обращение к вам. Мечтайте, мечты сбудутся, если они ваши, если ты в них веришь и действуешь, прилагаешь усилия. И путь, который приведет тебя к твоим мечтам, я пытался сказать в своей книге. Чтобы жить осознанно, полной жизнью, необходимо подчеркнуть полезный из этого опыта, который описан в страницах этой книги. Мечтать значит жить. Жить, учиться без работы, ремесла, борьбы не достичь успеха и мастерства в любом деле. Я буду очень рад, если на этой пути ты не потеряешь свою мечту, в котором твоя заветная цель и мои искренние пожелания. Друзья,
Dostlarım, her vakit yanında bu dostlarım. Bu kitapni yazar aldından şaltırattım yaktaşıma, yazışıga, Ramiz'e. Ramiz dostum aytам şulashni yazırga kerak bit. Biga buluşurga kerak. Nishiksin? Ramiz aytdi. Nishik bo'lsin? Hozir kelib jetam yanıga de. Kelib de jetdi. Сөйләштек de. Mında bizning yaktaşımız da var Galime. O fen hem sanat ülkesindeki Naучный сельский институтта эшли, аны да чакырып келе. Килегез әле биргә. Сөйләшик әле бергә. Әйтегез әле, ничек бу китап килеп чыкты? Зур эшләр башкарган, дәрәҗәле үрләр яулаган якташым турында китап язарга алындым да, әлеге китапны үзем укый башладым. Айлар буе ял көннәрендә Ниязәнулычны тыңлыйм. Сөйли дә сөйли героем. Гомер китабының бер бите ачыла, икенчесе, өченчесе. Ә бүген, хөрмәтле кунаклар, әлеге китапны без бергәләп укырбыз. Һәм Ниязәнулычның шундый хыялы бар иде. 70 яшенә китап бастырып, китап чыгарып, сезнең белән бергә бәйрәм итү. Һәм әлеге хыялыгызны тормышка ашырырга үземнән өлеш кертә алуым белән мин бик бәхетлемен, Ниязәнулыч. Бәйрәмегез котлы булсын, китабыбыз котлы булсын. Ramiz, benim dostum, ol bizning Tatarstan yazıcısı hem Galskar Abdullah Tokay laureatı, pek zor şagir, yazıcı, onun ikizde bugün jüri var, pek zor eserler yazdı. Şuna göre pek bay yigit ol. Бай, әлбәттә, рухи яктан бай. Хөрмәтле дуслар, бу тормышта еш кына шулай булып чыга ки, инде күптән таныш, якын дустыңны энәсеннән җибенә кадәр беләм дип уйлыйсың. Ләкин аның күңел төпләрендә казына башласаң, ул сиңа ир-яңа яклары белән, яңадан яңа үзенчәлекле сыйфатлары белән ачыла да куя. Менә әлеге китапта минем дә күпмедер дәрәҗәдә өлешем керде. Анда Нияз әфәнде белән минем саллы гына әңгәмәм урын алды. Һәм мин менә шушы китапны язар алдыннан Нияз әфәндене, якташымны, инде 30 елдан артык белгән якташымны яңадан ачтым дисәм дә ялгышмамын. Яңа китап туу ул яңа бала туган кебек. Ул бик шатлыклы күренеш, шатлыклы вакыйга. Бүген менә Нияз әфәнденең туган көне, улуг юбилее булу өстенә аның яңа китабы да туды. Менә мин барлык язучылар исеменнән дә Нияз әфәндене шушы олы шатлыгы белән тәбрик итәм. Аңа киләчәктә дә яңа иҗади уңышлар һәм фәнни ачышлар телим. Рәхмәт. Dostlarım keliniz için, min de sizin yanınızda düşüp, karı geli, okuy geli kitapını. Тырыш, максатчан, тәвәккәл, ут кебек җитез, уңган Нияз Зәйнулла улы Хисмәтов 1954 елда Татарстан Республикасының Чүпрәле районы татар бизнесы авылында туа. Авылның икегә бүлеп аккан елгасында арыш балыклары тотып, балачак урыннарының хәтфәдәй бәпкә үләннәрен таптап, тәгәрәп үсә биредә кечкенә Нияз. Замана сайланып торырга мөмкинлек бирми. Кечкенәдән алны-ялны белмәгән, эшкә чумган яшүсмер алтын кулы, баһадирдай көчле, тырыш егет булып җитешә. Әдисе Зәйнулла абый алдынгы тракторчы, комбайнер. Әнә кырда
Алдынгыларга гына эленә торган флагын җитфердәтеп, Зәйнулла абыйның комбайн элдертә. Шул әлем комбайн түбәсеннән төшмәсен өчен көнне төнгә ялгап тырышуы бер дә юкка булмый. 3 хезмәт ордены, бик күп медальләр ясый ул. Янында уң кулы ярдәмчесе Нияз. Уңганлыкны, үҗәтлекне аңа да иеп биргән Ходай. Матур гаиләдә әтисенең нык җилкәсенә таянып, әнисенең җылы канаты астында үсә Нияз. Рәхәт авыл тормышы, туктаусыз физик хезмәт һәм күңелле вакыйгалар бер-берсен алыштырып бара бирә. Ярата да инде Нияз киноларны. Хәленнән килсә, Хин киноларын карарга көн дә йөрер иде. Билет акчасын 6 тиенгә күкәй сатып юнәткән. Инде кинога кертмәсәләр, аны тәрәзәдән карый торган булган. Акчасы булмаса, җырлап бирә торган булган. Әнисе Факыя апада җитез, уңган, булдырам дип яшәүче кеше. Нияз әнисенең өйдә табын мул, балалар тук булсынга тырышуын аңлап үсә. Май чүлмәге тышыннан билгеле. Ниязның үҗәтлеге, тырышлыгы кечкенәдән үк сизелә. Ул һәр эшне үзе белеп, җиренә җиткезеп башкарырга тырыша. Авыл кешесенең өлешенә тигән эшне санап та бетерлек түгел бит ул. Колхоз биргән кукуруз, шигендер кырларын җәйнә 3 тапкыр эшкәртү, аларны йолкып, кисеп тапшыру, өйдәге 30 сутый бәрәңге бакчасына тирес кертү, утын әзерләү, печән чабулар, һәм башкасы. Хәл белү, ашарга итү сәбәбе белән әтисе янына кырга барып, аз-азлап урлыклар да тудырып кайткаларга туры килгән язган. Караңгы, салкын кичләрдә электр станциясына әтисенә ашарга итүче дә нәкъ менә Нияз. Тормышны якты төсләрдә күрүче, яңгырга, карга карамыйча 2 чакрым юлны җилдертеп кайтуны авыр эш дип түгел, физик яктан чыныгу, саф һава сулау дип кабул итә Нияз. Авырлыклар чыннан да чыныктыра аны. Әйе, бу якты дөньяга килгәнмен икән, иң элек әтиемә рәхмәтлемен. Әтиебез искиткеч уңган кеше иде. Ул комбайнер, тракторист, колхозда эшләде. Буш вакытларында түбә япты, мит чыгарды. Менә шул эшләр белән һәр вакытта да ул мавыкты. Авылда түгәрәк пич чыгаручы әти булды. Сугыштан соң ул Япониядән аларны күреп кайткан. Бер мичне 2 көндә чыгарып куя иде ул. Булышырга мин дә бара идем. Әтиебез бик нык турыш, уңган булганнардан. Йортыбыз, капкабыз, төрле абзарлары һәр вакытта да тизе һәм нык булды. Гел җитеш тормышта яшәдек. Ризыкларыбыз да авызыбыздан изелмәде. Авылда беренче булып телевизор һәм машина алучы да әти булды. Авыл маллары белән бергәләп хоккей караган Таурус телевизоры. Беренче көннән үк үзем дә йөртә башлаган ЛУАЗ машиналары беркайчан да онытырлык түгел. 1964 елда әти ине яңартып төзергә тотынды. Бу еллар аеруча яхшы хәтерлим. Бөтен төзелеш һәм ремонт эшләрен күз алдында узды. Шунда әти балта белән эшләргә дә өйрәтте. Шул вакытта 10 яшемдә математика китабыннан күреп, зубилы алдым да калайдан ракета ясадым. Аңа әле канатларын да каптым. 2 йылдыз алдына куйдым. Әти, бу ракетаны исенә куйыйк әле дидем. Әти әйтте, бик дөрес була дип. Бала вакыт әти чак хатирәсе һәм ул үз кулым белән ясалган хезмәт җимеше буларак
Аның üstüne 1964 деген цифр yazıp, ol raketa bugün de doğan iyimizin tübesinde balkıp tıra. Ne bu tügerekti şimdi bu benim etinin kulları bilen zilgen eğir sağlamam hem bana şimdi işler çıvarıp eti bizni aşağıtıp eşittik tuttuk her vakitte ve bütün evrimiz kimimiz ukurga akşamız varsa da burada şu etinin altın kulda olduğu ve şimdi kişilerimiz bu rekat bir yapken kişilerde İnsanlık saklar kaldırırken bu işler. Biz onu saklıyoruz. İsimine şuna koyarcıkta bu işinde nigizine bayılıp tratırgan aydır.
Әни benim için жылылық, матурлық, кеш, энергия çıgana giydi. Anın жылысын gömürüm boyu toy beşim, is gitkich kişiydi әni. Biz onun bilen yakın dostlar kebek, küngüllerini açıp sileşe alaydık. Әни bir kaçanda dürüşlemesin gibi etmedi. Alay işle, bulay işle deyip akıl iletmedi. Min silegenlerini tınlap gına durur idi de, oğlum, üzünü sakla, barısı da bulur. Sen onu buldurasın bit, deyip kıyaydı. Onun küngülünü erite durgan yagandı sözleri de kılıktan yangırap dura. Әни yanına kilip basuga dert darman narta, әйінді kışaklap da alsan, bütün meşakkatların, parçaların ıntıla, erip yukka çıkkanday bulaydı. Ruh yaktan gına tügel, fizik yaktan da tişleydi әni. Ökta itmi, eti bilen bir retten bireninin ikinci başından tutup güterip koyarga dermana da var idi. Әni hakkında motor isterikler silişi bir küp, sile bitirirlik tügel. Anın gibi kişi sirak bulur menimçe. Әni bik zirak idi. Sen ulum işinin jayın bilesin. Sen iretesi yok, deyip üstündürüp deştenlik işke iretti. Jırlağın kırsagiz, şu kadar mınglı etip jırlıydı ol. 50-93 yaşında jırlagan jırların isime çırem de gözlerimden yaşlar kide. Dusalarımına, dusalarıma meşhur şarkıları da Fayda bulamayan yanına Bezine gülgen şakta şatlığını hatırı Enkeyim biti biz bir sabına Hakkı ele okla yaladık biken Türlü uylar kile başıma Mümkünlüğüm şıksa diktiz fayda kile Bulasın ergeyi sen savgına Bana hakkın ele aklı yaladık biken Türlü uylar kile başıma Mümkünlüğüm şıksa diktiz fayda kile Bulasın ergeyi sen savgına Enkeyim ol bizni gafu edebilen Şehvetli liganın canında Tuğani bizde yemlen geybilen Kungil tınışen yanında Ana hakkın ele aklı yaladık biken Türlü uylar kile başıma Mümkünlüğüm
чакта әтия нигезгә кулдан килгәнчә булышып, аларга карата рәхмәтле, мәрхәмәтле булып, чын күңелдән яратып, хөрмәт итеп яшәргә тырышабыз. Үкенечкә калырлык булмасын. Нияз Хисмәтов. Мәктәп еллары Нияз өчен тумыштан салынган лидерлык сыйфатларын гамәлдә күрсәтергә менә дигән мәйданчыкта була. Уку да бит ул үзенә күрә ярыш. Ул һәр вакыт алдынгы математика, биология фәннәреннән олимпиадалар җиңүчесе. Спортта да сынатмый. Эшләп үскән нык бәдәнле егет өчен чаңгы ярышлары үзе бер бәйрәм. Чөнки алдынгы урыннар һәр вакыт аныкы. Мәктәптән тышта гел хәрәкәттә ул. Кышларын Бизмә елгасында итеккә бәйләп куелган тимраяк белән тирләп пешеп хоккей уйналар дисеңме? Чаңгыда йөрүләр рәхәт бер балачак хатирәсе булып хистә калган. Егет үсә, белем йортлары алышынып тора. Сыйныфтан 7 бала укуларын дәвам итү өчен район үзәгендәге урта мәктәпкә 9-нчы сыйныфка киләләр. Әти-әни канаты астыннан чыгып, иске Чүпрәледәге интернатта 56 малай белән яши башлый Нияз. Егетләрчә тормыш башлана. Иртә кичен тары бутқасы, егетләр арасындагы үзара мөнәсәбәтләрне ачыклау, хәтта күзе төшеп йөргән Зөлхияне яклап, Кушкуак авылы малае Җәмилнең ипи шүрлегенә менеп төшкәне өчен интернаттан да колак кагып кала ул. Мәктәп еллары гомеремнең иң сагынып искә ала торган мизгелләре. Директорыбыз Фәткал абай Фаизов бик гыйлемле, олы йөрәкле кеше иде. Ул тәҗрибәле математик укытучысы. Ул безне бик зур күтәрде. Тормыш иптәше Наҗия апа татар теле укытучысы, безнең класс җитәкчесе. Наҗия апа әдәби әсәрләрне бик күп укыта һәм һәрберебезне тактаяна чакырып сөйләтергә өйрәтә иде. Фәткал Ислам абыйның сеңлесе Наҗия апа исемле иде. Ул безгә математика укытты. Математиктан гел алдынгы урыннарда булдым. Олимпиадаларда катнаштым. Инде биология, химия, җыр дәресләреннән Флора апа, күршем, Мөдәррисова керә иде. Ул безне 8-нче сыйныфка кадәр укытты, нык белем бирде. География белән тарих Алима апа дәресләре иде. Физкультурадан Гаяз абый булды. Рус телен инде безнең Султан абый укытты. Хәтерләйм, Султан абыйның кулы гел кисәдә иде. Дәресләрне бик оста, җайлы аңлата. Барыбызны да рус теленә сөйләшергә өйрәтте. Рус телен өйрәнү минем өчен бик авыр булмады. Чөнки безнең рус бизнесы янәшә һәм әни белән без йөридек Алмалыга, аннан җиләк җимешкә, ул әни сөйләшә иде алар белән русча, ул минем башыма кереп калды. Физкультура дәресендә рәхәтләнә идек инде, ул минем өчен гомеремә хобби булып калды. Бер вакыт 7-нче сыйныфта укыганда, хәтта 8-нчеләрендә узып китеп, 1-нче урында килдем. Безнең мәктәбен яхшы билгеләргә генә бетереп, безнең мәктәпкә тагында нык белем алырга дип Нияз килгән. Нияз зур семьяда тәрбияләнгән. 6 бала арасында ул иң олы малай булган. Һәм һәр вакытта да идән нинди тырыш булган. Бөтен эшкә дә уңган булган. Менә мәктәптә укыганда да тырышлыгы белән, үзенең белеме белән, тыйнаклыгы белән, бик матур елмаюы белән үзенә каратып торды. Бөтен фәннәрдән дә бик яхшы укыды. Бигрәк тә химия, биология, физика,
математикадан зор уңышларга erişti. Олимпиадаларда да катнашты. Класста иң жетес һәм оештыручы булды. Класс җитәкченең иң зур ярдәмчесе булды. Шул вакыт түгендә күренеп тора иде Нияз. Акыллы, куйган максатына erişүче, төпле белем алырга теләүче укучы булып. Bir kaçanda ялганлый алмады. Һәр вакыт башкаларга булышырга теләде. Үзе спорт белән шөгыльләнде. Һәр көнне дәрескә килә иде, безнегә кайтып понедельник килә иде һәм мин анардан сорыйдым. Ничек соң син соңга калмыйча өлгерәсең? Мин дә үземә максат куям, менә шушы километрда ничә минутта йөгереп килеп җитәргә һәм вакытына килеп җитә идем ди. Кыш көнне лыжада килә иде. Һәр вакытта бөтен чаңгы ярышларында да җиңүче булды. Олимпиадаларда, бигрәк тә физика, математикадан катнашып, ул призлы урыннар алды. Шул кадәр мустакыйль, шул кадәр ярдәмчел, шул кадәр укымышлы, акыллы, ярдәмчел булып истә калган. Кечкенәдән күңел түрендә йөрткән хыялым бар иде. Хәрби яшүче булу. Очсыз, кырыйсыз һәм серле галәм турында тагын да күбрәк беләсе килгән иде. Шуның өчен авиация космонавтика журналында язылдым. 10-нчы сыйныфка кадәр ул журналны алдым, мин укыдым. Хыялымны тормышка ашыру теләге белән училищесына кергә җыендым. Әмма йөрәгемдә шау бар дип, табиблар мине имтиханга да үткәрмәделәр. Йөрәгемдә шау нишләп булмасын ди, 2 тапкыр чаңгыда 3 километр юл узган идем бер көнлек кенә. Очучы булу хыялымның чынга ашмавын кабул итү авыр булды әлбәттә. Шулай да күңелне төшермәскә тырыштым. Мин үземә сүз бирдем, инженер булам дидем. Казан авыл хуҗалыгы институтын сайладым. Шулай итеп, шаулап, гөрләп торган Казан чоры күңелле студент еллары башланды. Әйе, кечкенәдән күңел түрендә йөрткән хыяллы шелпәрәмә килмәсә, бәлки бүген дә Тимер кушта зәңгәр күкне гизеп йөргән булыр иде ул. Әмма аңа зәңгәр күктә түгел, әнәк менә җирдә йөзү язылган. Оештыру сәнәтен күреп, аны комсорг итеп билгелиләр. Соңра ул профорг була. Нияз Зәйнулович укуйларын чын дуслык сыналган һәм инде гомерлек жан дуслары тапкан чыр дип билгели. Иң көчле вакыт студент еллары. Якын дусларым, әлбәттә, Тулай тракта бер кашыктан ашап, бүлмәдә җегетләр. Фәнил Шәйхәттаров, Ренат Гимадиев, Лазар Поликарпов, күршедә старостыбыз Александр Фокин. Махсус сайланган диярсең, һәрберебез тырыш, төрле яктан булганнар, максатчан. Әнә социалист Татарстан газетасында дәүләт имтиханнарын бишле билгеләренә битергән егетләрнең фотолары да бар. Анда Фәнил, мин, Александр елмаеп торабыз. Егетләр белән үзара вазифалар да бүленгән иде безнең Трагирта. Фәнил уку, Ренат спорт, мин мәдәният секторы, Лазар безнең хуҗалык өчен җаваплы. Спорт инде ул безнең бүгенге көндә дә хобби булып калды. Соңгы курсларда укыганда кесәгә байтак кына сум акча керә башлады. 200-250 сум акча эшләп ала идек яктан. Сабашташым Фәнил белән ярыша-ярыша эшлибез һәм мотор киенергә тырышабыз. Икебезгә бер кызыл галстук киң, ак носкилар, ялтырап торган ботинкалар, яңа кремпелин костюм бүрке алып җибәрдек. Әле ул вакытта кремпелин модага гына кирип бара иде. Мәскәүгә барып без аны алып кайттык. 1000 тәңкә акча
her birimizning kissabizda psixologga kiyinib jiberdik biz andan. Bizni institutda kostyumchiklar deb yuribdilar. Niyaz bilan birinchi taqdirli biz tanishuvimiz shulay bo'ldi. Men endi Avul xo'jaligi institutidan 71-yilda kirgachdan bizni для испытаний endi nechik Avul xo'jaligida nechik kolxoz bo'ladi deb, hatto biz kolxoz malaylari endi bitini biz anda ketdik. Shunda ana ko'rdim men. Blondin, zangar ko'zli, kishli, sportivniy. И qo'ldan butun narsa keladi. Ul baltada da, kerakda da, kombaynda da ishlay ola, traktorda da ishlay ola. Сразу men uni ko'rib oldim. Aytdim, bizning gruppada bo'ldiqli yigitlar bor ekanini. Shundan endi silashib ketgachdan оказалось, что bizning yaptaş, men o'zim da menim Чүпрәле rayonidan, Чыннауылдан, bizneden Чүпрәле rayonidan bo'lgachdan bizning shunda birinchi tanishuv nechga aytarga kerak, birinchi do'stlik shundan boshlandi. Niyaz bizning orada eng birinchi bo'lib уловил ветер перемен. Что narsa deb aytganda ветер перемен, то что vaqt formatsiya o'zgarganda, то что Советский Союз социализм разваливаться etib, значит, жаңа formatsiyaga ko'chgandi. U bizning oradan eng birinchilar bo'lib, значит, biznesga kirib ketdi. Aning ul Qozonda yashaydi. Men umrim o'sha Buva rayonida yashadim. Men Buva kishisi, men o'zimning yoqni, o'zimning Buvani bek yaratamiz, значит, bizning Buva kishli rayon. Men anda umrim bo'yicha shunda ishladim. Aniyaz aning eng birinchilardan bo'lib, mana NPO Agroservis ul 90-yillardan beri mana necha distalagan yil уже ul shu organizatsiyani narsaga ishlab kelmoqda. Ul endi yangi оборудование, yangi texnologiyalar, yangi, значит, yangi ayberni Niyaz aning чувство новизны, чувство вот этот, значит, ничего aytarga kerak. Yangilikni ul tez sezadi. Aning вот этот внутренняя интуиция, внутренняя вот этот, значит, подкованность, aning где можно заработать, где можно, значит, приложить свои усилия, она Niyaz birinchilardan bo'lib ana sezib ola и shu направление ishlaydi. Hali silab ketsang даже mana shu Malashko turida da действительно men Avul xo'jaligida ishlayman. Men umrim bo'yicha Avul xo'jaligida ishlayman. Значит, men вот этот божественный начало, Xudoy taolasi флора, фауна имеется в виду, значит, o'simliklarga da и hayvon и nechga kerak, ularga da вся информация nega semishkada. Men ana bilib turamiz, значит, Niyaz birinchilardan bo'lib, shu mana bu Malashko degani produksiya diqqat foydali. Anarisi оборудование, значит, aning texnologiyasi ul bir narsaga qaramasa, men ana boshqa ishonmadim da bu nega bu событие ekan bo'la turgan ayber tugul, значит, bu ayber, значит, boshina. Но o'zimning tagi вот это видение bilan men ham жаңа ayberni kirtirga bekatov bo'ldi. U bir qayda jingil tugul, а тем не менее вот bu produktni hozir серьезно заниматься etib, patentlar olib, значит, patentlar olib. U Dünya konumunda, значит, уже известный nechga aytarga patent oldi. Narsa deyilgan. Niyaz do'stim, senga o'ngishlar, eson sog' bo'l. Men sen nechga aytarga kerak. Sen эмоциональный kishi. Береги себя. Saqla o'zingni. Значит, nechga aytarga kerak. Bizning endi do'stlik uzoq yillar, men надеюсь, oraga kishi kirmas. Senga eng ezgu tilaklarim bilan do'stim Fani. Siz hurmatli qonaqlar, do'stlar, Niyazova sizni chin ko'ngildan yubileyingiz bilan qutlayman. Men endi kichkina vaqtdan sizni bilan bizning oilaning eng yaqin do'sti Niyazova
Сезнең өчен барлык дусларга багышлап, дусларга өчен. Бу дөньяның бөтен шатлыкларын бергә бөлик якын дус белән. Кыен булса иңен куя беләгән, дусларым бар шуны мин беләм. Дошманыңа ачу саклама син, авыр чакта дусны ташлама. Күңелеңдә булса бик яхшылык, Ходай саклар үзе иншалла. Уйнай дус кайгар моңыңны, җырлый гайда дуслар турында. Айырма дип сырым Ходаемнан, ялгызлыкта сезне калдырма. Дуслар булса бары шундый буласын, бер алманы бишкә бүләрдәй. Олы бәхет әгәр дуслар булса, сезнең өчен утка керәрдәй. Дошманыңа ачу саклама син, авыр чакта дусны ташлама. Күңелеңдә булса бик яхшылык, Ходай саклар үзе иншалла. Уйнай дус кайгар моңыңны, җырлый гайда дуслар турында. Айырма дип сорыйм Ходаемнан, ялгызлыкта сезне калдырма. Тормышның бик була төрле чагы, кайгысына үтми әйләнеп. Җаннарымда якын дуслар булса, дөнья килә кабан дигәнем. Дошманыңа ачу саклама син, авыр чакта дусны ташлама. Күңелеңдә булса бик яхшылык, Ходай саклар үзе иншалла. Уйнай дус кайгар моңыңны, җырлый гайда дуслар турында. Айырма дип сорыйм Ходаемнан, ялгызлыкта безне калдырма. Айырма дип сорыйм Ходаемнан, ялгызлыкта сезне калдырма. Дошманыңа ачу саклама син, авыр чакта дусны ташлама. Күңелеңдә булса бик яхшылык, Ходай саклар үзе иншалла. Күңелеңдә дуслар булса бик яхшылык, Ходай саклар үзе иншалла. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Казан авыл хуҗалыгы институтын тәмамлаганнан соң, югары белемле яшь язны, язмыш дигәннәре үз авылына кайтара. Әмма әтисе улының авылга кайтуын хуплап бетерми. Ләкин кыю холыклы егет, мин эшемне, булдыра алганымны, колхозга кирәклегемне исбатлыйм әле дип нык тора. Институтта укыган чорда ук Нияз күмәк хуҗалыкта ашлык киптерү бүлеге җитәкчесе булып эшләп, сыек камырдан ясалмаганын инде күрсәткән була. Хәтта җитәкчелек өметле студентны колхоз стипендияты итеп, 5 ел буена аена 48 сум акча түләп тора. Югары белемле инженер булып кайткан яшь белгеч Йолдыз колхозында техник хезмәт күрсәтү пункты төзетү планнары белән янып йөри башлый. Материаллар юнәтү, төзүчеләр табу, оештыру эшләре барысы да Нияз өстендә. 4 ай дигәндә 6 трактор сыярлык бина инде
әзер була. Тиешле җайланмалар белән җиһазландырылган мастерской гөрләп эшләп китә. Район күләмендә үрнәк алырлык техник хезмәт күрсәтү пункты төзеткән Нияз Зәйнулла улы үсеш көтә. Аны районга эшкә чакыралар. Сельхозтехника оешмасына җитәкче урын басар итеп. Соңрак инде Казан. Республикада 28 хуҗалык, тагын артты инде ул. Бара-бара шунда бөтен эш эшләнәләре кул көче белән. Менә бу Нияз Зәйнулланың безгә яшь специалист килүе, берләшмә, зур берләшмә, яшь җитештерү берләшмәсе, бер 8 еллап эшләдек без аның белән. Ну, самый главный бер әйтәсем килә менә шушы замандаш передачасы дип әйтим инде. Аны безнең Татарстан халкы карар дип ышанам. Республикада ул вакытта зеленый горох дигән әйбер юк. Консерв банкалары кайта шителдән сөйләшәбез шәһәр алдында мәдәният бай. Нишләп була? Татарда бу эшләрбез. Норма совхозында модуль татар идән яшел борчак цехы. Бездә Русия яшел борчак. Үстереп була, но моны бит әле эшкәртергә кирәк. Аны банкка сарыга кирәк. Менә шул әйберләрне аның монда бик зур заслугы булса, кадешне. Әле уңату biz şekerlerini, kişilerini, soğan üstlerini barısında ol kişi bitirip mekaniklaştırdık. Mine ol pavarot momentlar, ol hazırda hatırda, tizgide bulmadı, ol jigilde bulmadı, no. Mine şundi spesialistler bulanda, şundi işin bilip, verilip işler bulanda, daha kardeş işler bula. Mine şundi yigitler kıvrak bulsa, Tataristanımızda, Rusya'mızda da işler biteşeri var idi. 1991-1998 елларда Германиядан Татарстанга һәм Марий Эл Республикасына, Ульяновск, Мәскәү шәһәрләренә чит ил техникасы агыла башлый. Нияз әфәнде зур комплексларга машиналар, ГДР чыгара торган иң яхшы механизмнар, завод-фабрикларга әзер продукцияны салып бара торган линияләр, авыл хуҗалыгы өлкәсенә бик күп машина җибәрә. Шулай итеп, 1998 елга кадәр Нияз Зәйнулла улы тырышлыгы белән Германиядән барлыгы 1 миллиард Deutsch маркалык техника кайтартыла. Германиядә шактый гына яшәп алган Нияз әфәнде инде андагы тәртипкә, гадәтләргә дә күнегеп өлгерә. Әйде бездә 90нчы еллар ахырындагы үзгәрешләр башланган чак. Кызыктырып, остазы Илдар Ияс улы да Австриядә яши. Шуларның барысын да уйлап, әллә калыргамы икән дип тә уйлап куя ул. Берлиннан бик ерак булмаган матур урында бөтен хуҗалыгы ялт итеп торган сарайы, гаражы да булган йортта алып куя ул. Әмма чит илләр белән хезмәттәшлек итеп шактый устарган, чарланган тәҗрибәле оештыручыны җитәкчеләрнең һич кенә дә Германиядә калдырасылары килми. РСФСР мелиорация һәм су хуҗалыгы министрының беренче урынбасары Матвеев: "Әйдә кайт, син монда кирәк. Мин сине Татарстанның авыл хуҗалыгы министры итеп куярга тәкъдим итәм" дип тора. Ошысы ризыгың туган якта буласы булгач, кайтасың икән ул. Озак та үтми, Нияз Зәйнулла улын Минтимер Шәрипович янына чакырып алалар. Министр итеп куярга телибез икән дигән сүзләре хак булган күрәсең. Мәскәүдән Матвеев үзе килгән. Минтимер Шәрипович чит илдән кайткан алдынгы карашлы, көче, энергиясе ташып торган Зәйнуллович белән озак итеп иркенләп сөйләшә. Барысына бәйнә сорашып чыга. Аннары Борисовский заводы контроль пакетлары иясе булуын бездә тотып булса кирәк, 14 заводны берләштергән Агропромремонт акционерлык җәмгыяте холдинг компаниясе генераль директоры вазифасын тәкъдим итеп карый. Мондый көтелмәгән һәм бик җитди тәкъдимнән югалып калган Нияз Зәйнулла улы: "Ничек әйтәсез, Минтимер Шәрипович?" дип кенә әйтә ала. 14 завод бит ул. Шундый зур вазифа тәкъдим иткәч,
Нишек инде юк дейсең? Дело в том, что у нас один и тот же научный шеф, научный руководитель, отец в науке. Это, к сожалению, ныне покойный профессор, доктор технических наук, заслуженный человек Волков Игорь Евгеньевич. Князь Занович был его учеником, я был учеником Игоря Евгеньевича. Вот оттуда зародилась наша дружба, которая столько лет уже вот вместе мы работаем, живем, общаемся. Князь Занович очень интересный человек. Я рад тому, что с ним познакомился. И надо сказать то, что он выпускник нашего тогда еще Казанского сельскохозяйственного института имени Максима Горького. Шутку мы называли «Казанский самый хороший институт». Он был активистом, занимался общественной работой, спортсмен. И, конечно же, это осталось незамеченным, когда уже в зрелом возрасте Игорь Евгеньевич пригласил его заниматься наукой. А я как раз в 90-е годы остался работать в нашем университете тогда уже, Академии сельхоз. Так мы с ним познакомились и вместе начали работать. Я по своему направлению, связанному с измельчением кормов, а он по машинному доению, по насосам. Интересное было время, интересная была работа. Я Занович очень тщательно относился к своей работе, хотя он был и бизнесменом, и производственником. И казалось, откуда он такие вещи, такие вопросы может задавать нам, я себя считал человеком науки, работаю в науке, откуда такой интерес у него. Но вот он такой человек. Это, если говорить по-русски, живчик. Вот он был таким в молодости, был таким во время производства и сейчас точно такой же человек. Я бы хотел отметить еще одну черту Князя Зайнулыча, это педагог. Вот многие говорят, что предприниматель как таковой не может быть педагогом, у него только деньги, там, бизнес и так далее в голове. Нет. Человек очень развитый, широким кругозором. И после того, как он успешно защитил кандидатскую диссертацию, он тут же сел за докторскую и защитил докторскую в Госните. А Госнит — это одно из ведущих, не одно, а даже самое ведущее предприятие в Советском Союзе. И все это помогло ему, вот это занятие наукой, работа с нашими учеными, потому что, еще раз повторяю, у него очень широкий кругозор, стать хорошим преподавателем. Он преподавал нашим студентам, будучи производственником, будучи бизнесменом. На его занятиях присутствовали не только студенты, но и аспиранты, и даже преподаватели ходили послушать те проблемы, те решения проблем, вопросов, которые предлагал Князь Зайнулич. Я еще одно хочу отметить, но, наверное, уже забыл про это дело, как он организовал практику нашим студентам. Мы все понимаем, что теория теорией, но ведь человек после окончания вуза должен идти на работу и должен иметь определенные практические навыки, как сегодня принято говорить, компетенции. И вот как-то в разговоре со мной он предложил: Булат, а давай-ка вот мы организуем практику для студентов-переработчиков. И вот разговор ведем про те биопроцессоры, которыми он сегодня занимается, автором которых он является. Подобрали несколько студентов, и вы знаете, студенты с удовольствием ходили на практику. Они получали те знания, именно практические знания, которые позволили им в дальнейшем, я отследил путь этих наших выпускников уже на производстве, позволили им достичь уже высот и на производстве. Немаловажное значение здесь имеет и материальная сторона дела. Он платил заработную плату нашим студентам, причем такую, которая позволяла им, скажем так, безбедно и довольно-таки уверенно на уровне наших преподавателей получать зарплату. За что я Зайнуличу огромная благодарность уже как родителей, как преподавателей. Князь Зайнулич щедрой души человек. У него, конечно, голова полна идеями. Я вспоминаю одну ситуацию, когда он организовал поездку, мы с Александром Ивановичем Фокиным, князем Зайнуличем, поехали в Китай. Долго мы там были, практически целый месяц, объездили весь Китай, посмотрели различного уровня производства. И вот один момент. Как-то мы попали на заправку. Попали на заправку, князь Зайнулич тут же взял телефон, не телефон, тогда был фотоаппарат, и стал снимать. Тут охрана подошла и говорит: ну нет, нельзя снимать, это тут не положено. Ладно, князь Зайнулич телефон, фотоаппарат положил в карман
И вроде бы там чай пьем, кофе пьем и так далее. Тем не менее, как только охранник отвернулся, он тут же, значит, поснимал, ну, видимо, ту информацию, которая ему была нужна. То есть такой рисковый человек, человек целеустремленный, человек, всегда пытающийся добиваться своих дел. И даже в какой-то мере и авантюрист. Вот через такие тернии мы пробивались к знаниям, пробивались к связям. Немаловажно играет роль то, что мы, нужно было добраться в другой регион Китая. И мы всю ночь ехали в автобусе, значит, в спальных местах, а, видимо, из-за того, что китайцы низкорослые, места-то были коротенькие, мы как бы немножко побольше. Вот в скрюченном положении мы ехали всю ночь только для того, чтобы увидеть завод, увидеть своими глазами, как происходит работа, как получаются те или иные детали и оборудования. Вот это показывает о том, что человек, несмотря ни на технологические, ни физиологические трудности, не сдается. Князь Зайнович, дорогой, у вас скоро юбилей. Мы все гордимся вами. То, что вы наш выпускник, наряду с известными выпускниками нашего раннего университета, мы также гордимся вами. Что вам пожелать? Ну, во-первых, крепкого здоровья, благополучия, любви, счастья вам и вашим близким. И даже вашим врагам, если они есть, пускай они тоже будут счастливы, тоже будут здоровы, на зависть вам, нам, всем близким. С наступающим юбилеем вас, князь Зайнович. Оглянись, незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный, знаком. Может, я тоже моложе, не всегда себе уздоров. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все уже бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Нас тогда без усмешек встречали все цветы на дорогах земли. Мы друзей зажим не прощали, лишь смелый простить не могли. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Первый тайм мы уже отыграли, и одно лишь сомнение мое, что тебя на земле не теряли, постарается себя не терять. И что на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя.
открыли зорницы, и сердце утихает гроза. Не забыть нам любимые лица, не забыть нам родные глаза. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Меня Зайнулович, ол жер кішісі, ол институтны бик яхшы оқып бітірген. Аңа кадар Уз районында механизатор, памп комбайнер болып эшләгән. Мин эшләгән чорда, мин Балташ сельхозтехникасында заместитель идем. Ол эшләде шул эштә Дрожжаной сельхозтехникасында. Ол любой эшкә тотынса да, егетләрчә җиренә җиткереп башкара иде. Һәм һәрвакыт аның новаторский идеялар башында иде. Үзенчә эшләде, үзенә үз хезмәте белән юл салып барды. Әйе, иске тракторларны ремонтлап, яңалардан һич кенә дә калышмаучы менә дигән тракторлар ясау эше белән янып яши башлый Нияз Зайнулович. Үзенең фәнни эше Мәскәүнең Госнити институтында язып яклаган докторлык диссертациясендәге ачышлары да нәкъ менә шул хакта бит. Әлеге идеясын ул республикабызның авыл хуҗалыгында эшләүче барлык җаваплы кешеләре, түрәләре җыелган утырышта бөтен халык алдында Минтимер Шәриповичка да җиткерергә була. 2006 елда Зәй шәһәрендәге утырышта республикабызда 2000 К700, ягъни К700 тракторы бар. 1000 К700 җимерек хәлдә. Аларның бәясе бит 5-6 миллион. 2-3 тапкырга артыграк акча түләп, чит илдән кайтарабыз без аларны дип, К700 тракторларын үзебездә ремонтларга кирәк дигән тәкъдим белән чыга. Яңа двигатель, яңа резиналар куйган андый тракторлар тагын 8-10 ел эшли алачак дип әйтә ул. Бу тәкъдим Минтимер Шәриповичка бик ошый. К700 тракторларыннан баш тартырга ярамый. Алар безгә бик кирәк әле дип Хисмәтовның идеясын хуплап ала. Һәм ничәне ремонтлый аласың? Дип сорый. Бер елда 200 трактор, 200 К700 ремонтларга мөмкинлекләре булганын белгәч, Нияз Зайнулович, март аенда Алексеевск районында семинар була. Шул семинарга 10 К700 тракторын әзерләп куйды. Әйткән сүз, аткан ук. Ремонт ясау өчен зур суммаларда кредитлар алса ала, әмма семинарга кадәр 10 тракторны ясап өлгертә Нияз Зайнулович. Яңа двигательләр, радиолар куелган. Әле генә заводтан чыккан кебек ялтырап торган 2 трактор Алексеевскидагы семинар кунаклары әллә каян балкып каршы ала. Иң куанычлысы Минтимер Шәриповичка да ошый алар. Үзе К700-гә менеп утырып, барысына җентекләп карагач, сырашкач, шәт дип куя ул. Мы находимся в классе, который оборудовал с помощью, как говорится, моего предприятия в аграрном университете. Ну, это связано, во-первых, не только с моей работой непосредственно, а это связано еще с моим добрым другом и товарищем Ниязом Зайнуловичем. Меня в 2012 году удалось, Нияз привлек меня к одному проекту. Попросил оборудовать в Красноярском крае одно хозяйство доильным залом. Поэтому мы здесь вот находимся в данном классе, который оборудовал я для аграрного университета.
Он знал, что я этим делом занимаюсь плотно с наукой. Не я тоже с наукой занимается. Отдать должное. Работу мы сделали, в общем-то, быстро. Если начали работать в августе месяце, то уже к 7 ноябрю завершили. А на объект приехали, было голое поле. И сдали объект. Это была наша совместная с ним работа по внедрению доильного зала в Сибири с бесприводным содержанием. НИАЗа, конечно, связывает еще тесная работа в науке. До сих пор мы консультируемся постоянно с ним. Он консультирует со мной по линии механизации животноводства, по переработке. В этом плане мы друг друга, и я у него консультируюсь. Я хочу сказать, приятель он очень, во-первых, вдумчивый. Действительно он ученый. Ученый ко всем вопросам подходит с научной точки зрения. Помогает, обосновывает любой проект, который он делал, всегда это научно обосновано. Мы учились, у нас руководителем группы был Волков Игорь Евгеньевич, который, его дипломный проект был, у меня тоже дипломный, он был руководителем. Он занимался как раз дипломным проектом вакуумного насоса. И в дальнейшем он пошел по этой тематике, защищался. И у меня тоже вакуумный насос. У него был, правда, роторно-пластический, у меня шестеренчатый вакуумный насос. 2 направления вели. С тех пор, так сказать, по наукой мы занимаемся вплотную с ним. Еще хочется отметить. Частенько приходилось ездить в Москву на совещание в Госнете с НИАЗом Зайнуловичем, на совещание, на конференции, где как раз внедрял он систему для реконструкции энергонасыщенных тракторов. По этой тематике он защищал, по-моему, докторскую диссертацию, насколько мне известно, по энергонасыщенным тракторам. В Госнете плотно работал. Многих товарищей я тоже в Госнете знаю. Общаемся мы так периодически. Уңыш сыры ул үз өстендә даими эшләүдә, гел камиллеккә омтылуда. Иң мөһиме тырышлык, эшчәнлек, алдан план корып яшәү. Шуларның берсе генә булмаса да, уңышка ирешеп булмый. Нияз Исмәтов. Нияз Зәйнулланың эшчәнлегендәге икенче мөһим юнәлеш бөртекле ашлыкларны тирән биологик ысул белән эшкәртү. 2014 елда Рөстәм Нургалиевич чакырып, орлыкны тирән биологик ысул белән эшкәртүне синнән дә яхшырак белүче кеше юк. Эшлибезме шул юнәлештә дигәннән соң, орлык эшкәртү эшенә баштан аяк чума. Орлык эшкәртү буенча Татарстан белән Кытай арасындагы зур проектларга да шул вакытта нигез салына. Ил башы җитәкчелегендәге зур делегация белән Кытайга барып, Хунань провинциясында сөйләшүләр алып барыла, проект тәкъдим ителә. Пекин шәһәрендә ике арадагы хезмәттәшлек турында килешү төзелә. Ул үрдерелгән орлыклардан үсемлек сөте ясый торган биопроцессор уйлап таба. Галимнең горурлыгы булган ачыш Россия патентына һәм халыкара патентка ия булган әлеге тимер сыер биопроцессор һич кенә дә ошамаслык түгел. Һәр хуҗабикәнең аш бүлмәсендә урын табарлык җыйнак кына, матур гына итеп, үз сызымнары, исәпләүләре нигезендә Кытайга барып эшләткән бит аны Нияз әфәнде. Нияз Хисмәтов Кытай белән генә түгел, Германия, Англия, Италия, Япония белән дә эшлекле килешүләр төзи. Европада дистәләгән, Кытайда 5 ачышы теркәлгән техник фәннәр докторы да ул.绿草苍苍。
Туганнарым иң зур байлыгым. Bir ara biz bik tarqalgan idik. Türlü yerlerde yaşadık. Ulyanda, Vorkuta'da, Moskva ülkesinde hem Kazınga düşkeş. Barısında min mında tarttım. Ukurga kırı, işke ornaşu, fatir alu, yer tuzu gibi mühim işlerde, etaplarda min halimden gelgen kadar yardım eterge tırıştamalarga. Kaybıları minga işke de ornaştılar. Apam bilen 22 yıl birge işledik. Alarga buluşu köngülem talabe. Ol minga iskitkiş rahatlık, tınışlık bire. Alarının abıları buluğum. Gerek çakta yerden pulu suza aluğum bilen bik rahmetlemin. Bugünkü günde Allah'a şükür barabızda kazanda. Bu benim için iskitkiş zor şatlık. Yüzleri de abıygına deyip duralar. Bir kişi görüşüp, aralaşıp yaşayız. Birer sebep tavıp, motor beyrenler iştirabız. Balalarını, ınıklarını tuplubuz. Bir-birimiz yakınlıkka yürübüz. Tuğanlık jılısı, tuğanlık yakınlığı yaşav kişi istibiyet oldigitler. Ömür boyu tatu bulduk. Anlaşıp bir-birimizni kadırlap yaşayız. Allah'a şükür. Туганнар арасында бу кадәр җылылык, кайгыртучанлык, якынлык еш очрамый. Нияз әфәнденең кан кардәшләре Алтау, Зәйтүнә апасы, сеңелләре Зәкия, Накия, Рафика һәм энесе Нияз. Кызганыч, йөрәкләргә төзәлмәс яра салып, сеңлесе Зәкия яшьли вафат була.
Нияз да 50-сен дә тутырмый бакыйлыкка күчә. Авыр туфраклары җиңел булсын. Кендек каны тамган туган яккадан эзләрен суын Хисмәтов бар. Туып үскән нигезләрендә йортлары әле дә балкып тора. Нияз абыйлары инициативасы белән өй тулысынча яңадан төзекләндерелгән, хуҗалык корылмалары салынган. Татар бизнес авылында ел сайын ярлык үткәрелә торган авыл бәйрәмендә Нияз әфәнденең катнашыннан һәм ярдәменнән башка үткәрелми. Бу көнне корбаннар чалына, авыл кешеләре һәм кайткан кунаклар өчен табыннар корыла. Авылдашларның шат йөзләрен күрү, рәхмәтле карашларын тою яшәү көче бирә. Әлеге чаралар күңел ачу, җыр бию, уен көлке генә түгел. Бу авылыбыз тормышына ям кертү, төрле якларга таралган авылдашларыбызны җыю, берләштерү, бер-беребезгә ярдәм кулы сузу, дуслык, туганлык җипләрен ялгау. Бу барыбызның да изге бурычы Нияз әфәнде. Мәдәниятебезне һәм гырыф-гадәтләребезне саклап калу, авылга, туган якка мәхәббәт тәрбияләү, туганлык, якташлык, дуслык мөнәсәбәтләрен ныгыту өчен менә дигән үрнәк бу. Мин Ниязның олы апасы Зәйтүнә булам. Менә гомер шуңа тиз үтеп китте. Кайсы вакытта күзләргә яшьләр дә тула, Ниязга да 70 яшь тулды. Шундый матур юбилей вакытлары килеп җитте. Инде шундый матур көннәрне, шундый истәлекле көннәрне күбесе вакытта яшь вакытлар искә төшә. Без матур крестьян семьясында Зәйнулла белән Факия балалары. Безнең замана бик матур булды. Балаларга шуның кадәр истәлекле, шуның кадәр без свободный вакытта үстек. Теләсә нинди эшләп эшлидек, әтиәнидән безнең запрет юк иде. Урамга чыгып китсәк тә, укуларыбыз да аларга кайгы китермәдек, бик матур укыдык. Тем более Нияз, ул гел укыды. Әтиәнинең яшьтән үк ышанычы булачагын теге әйтәләр бит, булачакның билгеле дип. Яшьтән үк билгеле иде. Булачак чыгышлы егет, мәктәптә үк самостоятельно үзе ниләр Мәскәүгә язып, математикадан заданиялар ала иде. Мин шуңа удивляться итәм. Мәктәпченең кайтырыш самостоятельно үзе әтиәнидә юк бит, алар һәрберсе үз эше белән занят иделәр. Безгә аның кадәр направление бирәләр иде, кызыксыналар иде, шукуларыбызны алай да һәрвакытта Нияшның кая самостоятельно иде. Без семьяда әти белән инең 6 бала булып үстек. Инде һәрбер кешенең үзенә күрә тәрбия формасы үзгәрә бит. Менә мин бунычкалардан да карыйм, хәзер периодның балалары үзгәртелде була. Шуңа күрә без 6 баланы әни 2 эшкә бүлә иде. Без беренче мин алысы Нияз, Зәкия дигән. Аннарыстан Мияз, Рәфика, то есть Накия, Рәфика. Шулай итеп бүлә торган иде. Теге эш буенча, укулар буенча кайсыларда икенче тройканың шул сеңелләрнең, братларның инде слабый аякларын һәрвакытта безне пример күтәрә иде. Менә апагыз, анда братыгыз шулай дип итеп, матур итеп эш буенча да, уку буенча да безнең беренче тройкабызны пример итеп күрсәтә инде. Дөньялар үзгәрә шуңа күрә. Аннан соң бөтенебез үсеп беткәннән соң, действительно белем алганнан соң, кайсыбыз кая таралдык, кайсыбыз кызлар Киевгә чыктылар, Киевләр кайсы яктан таралып киттек. Союз таралганнан соң, Нияз инде күңеле борчылып, безнең өчен кызлар ичендә борчылып, безне әкренләп визитяны җыя башлады. Менә миңа иңгылысына этизен бирде матур иттереп. Икенче сеңелле Баркутадан күчәргә булышты, Лаишта урнаштырдылар, сельхозхимияда квартира дом алып биреп, анда булышты. Кечкенә сеңел монда Киевгә чыкты, аңа булышты. Та бер братыбыз Миязга квартира алып бирде. Шулай итеп һәрберебезне җайлаштырып, урнаштырып, күңелдән тынычлык алды. Шуңа күрә без менә искитмәләйдә сез бит әле, сез берегездә барыгызда монда дип, менә аның инде тырышлыгы буенча без бөтенебез Казанда.
Leyla singlim, Kamila. Vakıtızda tırmış gel alga var. 70 yaşta var. Pek rahmet sizge. Siz bugünge benim singlimnin kızı Allah'a şükür büyük motor ittirip, negizler kırıp, iki kız üstürüp, barısı da gel işlegagini okup, tırmış kırıp jiberdi bana Kamila. Azalya Begin üniversiteye kirdi. Bu indi bakıt degan birinin bir elementidir. Niçe gittirip, motor ittirip alıp barasız. Negiz kişili buldu, negizli buldu. Siz de bizning tomirlardan, negizlardan çıkan motor ittirip turmushni alıp barasiz. Selam beradi. Niçe bu işlarga ilişasiz? Leyla singlim. Abi rahmet, bizni hurmatlagan uchun. Biz bek shodmiz sening bilan birga yashashimizga. Mening bolalarimda sendan gil primer olib yashaytirgan bolalar, seni siylamagan kunimiz yo'q. O'zim turunda bir-ikki so'z aytib ketasim kela. Men Leyla bo'lam. Mening aniyim Zakiya, atiyim Amirjon bilan 75-yilda tug'anman men. Aniyimning bir tug'an abisi Niyaz abi. Bizning uchun bek yaqin kishi. Biz uni bek hurmat etamiz. Niyaz abining tag'in bir tug'an opalari bor. Biz ular bilan bek yaqin ilm-tana, bek do'stlar, bek yaxshi отношенияларда yashaymiz. Her bir bayram bo'lmasa da o'zimizga tilagan nelarni olib absurdat etarlik xabarlasha turgan sirlarimiz bor. Anday kishilar bek redkin deb o'ylayman men. Ko'ngilga yaqin kishilarni yaqin tutasi kela. Mening 2 bolam bor. Erim Zifar. 2 balam da Niyaz abi da vakitinde praktik o'tdilar. O praktik vakitinde bek ko'p o'zlarine kerak навыклар aldılar. Hem şunun turunda kızım Kamila, ılı kızım bir-iki söz aytib ketir. Я по-русски буду говорить. Уважаемый Зайнолович, вы мне первые уроки документоведения дали, я помню, в 15 лет на заводе. Я помогала, работала. Хочу выразить вам огромную благодарность, сказать спасибо за ваш труд, за ваш вклад в мои знания, в мой опыт. Хочу пожелать вам огромного здоровья, столько же сил. На самом деле вы пример для многих, потому что такой силы вот в свои года занимать призовые места на спортивных соревнованиях, издавать труды, получать новые дипломы, образование и всегда развиваться. Это многого стоит. И я горда, что у меня есть такой дядя. Спасибо вам большое. Вам всех благ, здоровья и благополучия. Rahmat singlim, bizga rahmat. Endi mening to'yda bo'lsam kerak. Ham kishlik kuyovlar bilan birga yashaganda negizingizga nok bir qurich fundament solib qoldirasiz kerak. Rahmat abi bek zo'r. Bizni hurmat etgan uchun. Вы для нас очень дороги.
Гаилә өлкәсендә дә уңышлары булдан Нияз Зәйнулла улының. Ул 6 бала әтисе, 4 оныкның кадерле бабасы. Он был великолепным мужем, он был таким семьянином, он старался все для дома, он занимался строительством, вот несмотря вот на такую работу, он все время строил торговые дома, строил дом вот для нас, как говорится, помогал своим детям строить. В этом отношении я ничего не могу претензий ему предъявить. Ну, конечно, внимания хватало и на меня. Мы очень часто ходили с ним в гости. У нас было много семейных друзей. Мы принимали этих гостей. А потом, знаете, молодость — это и есть вот розовые очки, когда все впереди, когда думаешь, что все для тебя, весь мир у твоих ног. Вот тогда действительно этот момент эйфории была. Мы жили с ним буквально, любили друг друга, друг для друга только жили. Внимания было очень даже много, но потому что я, как говорится, не могла без этого, и он это видел. Вот. Ну, потом со временем, конечно, это стиралось, но в любом случае опеку я всегда чувствую. И, как говорится, как не любить такого мужчины, когда столько сделал для детей, для меня, для своей родины, с таким патриотическим чувством живет, все время молод в спорте, занимает золотые медали. Ну как не любить такого мужчину? Я, например, даже его недостатки не вижу, потому что слишком много хорошего в нем, больше, чем плохого. Папа всегда напутствовал меня заниматься спортом, сподвигал, поэтому я начал серьезно заниматься тоже спортом. Кандидат в спорта получил по троеборью. Более того, что также говорил, что нужно учиться, продолжать учебу, то есть никогда не оставлять. Ну, для нас он большой пример, мы его очень сильно любим. В детстве я всегда помнил, когда он меня учил за рулем ездить, любить технику, заниматься техникой. Вот мы как бы все это напутствие и в работе пригодилось, в принципе. Ты нас всегда удивляешь, так дальше продолжай, удивляй нас, мы гордимся тобой. Анаклар Гельсина Хуараб, гордость за тебя. И всегда рассказываем, даже в школе, когда бывает тема про дедушку, бабушку, мы всегда рассказываем про дедушку. Поэтому поздравляем тебя, долгих лет жизни, здоровья тебе. Поздравляю, папа, тебя с днем рождения, всех благ, здоровья, самое главное, ну и благополучия. Мой дедуля дорогой, самый смелый и родной, поздравляем с днем рождения, здоровья, радости, терпения, чтоб везде ты успевал, никогда не уставал, чтоб душой ты не старел, с каждым днем лишь молодел, чтоб счастливым всегда был и внучков своих любил, чтоб ты дожил до 100, очень любим мы тебя. Бабай, туган көн белән сине котыйбыз, без сине яратабыз. Инде яратабыз сезләр. Сезләрнең киләчәгегез бик матурлык, бик көчле, матур тормыш яшәп, сезгә исәнлек, саулык, зур бәхетләр телим сезгә. Әти, без сине тәбрик итәбез. Синең бик матур китап чыкты. Без бик шат шул китапны кулда тотарга. От себя хотим поздравить тебя с юбилеем, пожелать счастья, здоровья, успехов. Ты для нас целая вселенная, учитель, наставник. Хотелось бы спасибо большое тебе за то, что ты выбрал для нас направление, за то, что смог, нам давал ценные советы, за то, что каждый день находился рядом с нами. Мы тебе за это очень благодарны.
Часто вспоминаю эпизоды детства, когда ты делал со мной уроки по математике. Это мне в жизни очень пригодилось. И в дальнейшем я стала главным бухгалтером. Под твоим руководством длительное время работала. И надеюсь, что успешно. Спасибо огромное за такой опыт. Искренне хочу пожелать тебе крепкого здоровья, успеха, чтобы все твои начинания сбывались. Оставайся всегда таким, какой ты есть, истинный руководитель, который всегда может помочь советом, и не только советом, но и делами. Мы тебя очень любим. Спасибо большое. Кадрлати, ихлас көңелдән сине юбилең белән котлыйбыз. Сиңа бик зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Акыллы киңәшләр биргән өчен. Син безгә гел пример булып калсаң иде. Китаплар өчен бик зур рәхмәт. Үзебезгә дальнейшем стимул булыр инде. Безгә дә шундый юл белән китергә. Сиңа мең рәхмәт. Дорогой дедушка, тебя хочу поздравить тебя с юбилеем, пожелать тебе самого-самого. Будь таким же крепким мужчиной, счастливым и здоровым. Ты для меня лично пример истинного руководителя. Хочу также поздравить с юбилеем дедушку. Хочу пожелать ему крепкого здоровья. Он для нас пример, как уже сказали. Мы все гордимся тобой. Мой отец очень целеустремленный, многого добился в жизни и всегда выполняет свое слово. Я очень горжусь, потому что столько добиться в жизни очень многого стоит. И не каждый сможет пройти такой путь и еще заниматься спортом, быть сильным духом и быть здоровым. Например, мой отец участвовал на соревнованиях и занял первое место по всероссийскому чемпионату по борьбе. Әти, мен сені бек яратам. Тәбриклеймін сені 70 ел белән. Сиңа бик зур рәхмәт. Нияз, привет, всем привет! Очень жалко, что мы не можем приехать. Мы уже знакомы 14 лет. За 14 лет очень много изменилось. Старшему сыну уже 13 лет, младшему тоже уже 10 лет. Они здоровые, красивые, умные. И мы очень счастливы живем. Спасибо тебе. В самые трудные времена меня помогли. И очень много сделали для наших детей. Хотя мы сейчас находимся в Китае, но ты нам всегда нужен, и мы всегда будем рядом с тобой. Ты у нас золото, а золото везде и всегда светится. Желаю самого крепкого здоровья, успехов во всех начинаниях. Успехов во всех начинаниях. А пускай любой цели, которые ты себе поставишь, становились реальным и достижным. Али, мы тебя любим.
Рахмат Шейхов! Физик эш, хезмәт яраткан егет гер спорты, ирекле көрәш белән дә шөгыльләнә. Уку елларында педагогика институтының Карл Маркс урамында урнашкан спорт залына да изне суытмый. Беренче курста укыганда Рублевскийның самбо секциясында шөгыльләнсә, икенче курста инде спортның аеруча күңеле тарткан төре, ирекле көрәш белән ныгытып шөгыльләнергә карар кылып, Максим Горький исемендәге Үзәк культура һәм ял паркында урнашкан югары спорт осталыгы мәктәбенә йөри башлый. Ирекле көрәш серләренә төшендергән тренеры Шәйхетдинов Әсхәт Шәйхетдин улына бик тә рәхмәтле ул. Нияз Зәйнуловичның спорт белән дуслыгы гомер буе дәвам итә. Инде 70 яшы ишек капканда да ирекле көрәш буенча турнирларга йөреп ала. Йөрүгенә дә түгел, җиңүләр яулап кайта. Ветеран көрәшчеләр үзенә көнчыгыш илләре буенча чемпионатта катнашырга һәм Россия командасы капитаны булырга тәкъдим иткәч, ике дә уйлап тормый Нияз Зәйнулла улы. 6 кешелек команда туплый да Монголияның Улан-Батыр шәһәренә юл тота. 2023 елның май аенда келәм осталары көрәш ветераннары арасында үткән әлеге көрәштә 6 ил спортчылары көч сынаша. Нияз Зәйнулович беренче урынны яулый. Көнчыгыш чемпионы исеменә һәм җиңелмәс дигән титулга ия була. Бер җиңү икенчесен чакырып тора дигәндәй, Монголиядә кайткач, яңа чемпионатка әзерләнә башлый ул. 2023 елның июнендә Смоленск шәһәрендә келәм ветераннары арасында ирекле көрәш буенча Россиянең ачык чемпионатында Россия чемпионы исеменә лаек була. Бүләкләү тантанасын күрсәгез сез. Тамашачылар белән шатлыгымны уртаклашып, Татарстан флагын күтәргән килеш, үзебезчә татарча биеп җибәрдем ди ул. Зәйнулович, шигырь дә сезнең исемнән язылды. Бүген сезнең турында күп сөйләнде, сөйләнәчәк, ә монысы шундый ул үстергән әнине искә алып.
Әнием Фақияға бағышлап, улы Нияздан. 21 шәшек. Исеңдә мәни, безгел бірге идек. Бірге шаптық ауыл пішәнін. Пішән генә түгел, жилекләргә үткән боршағын да шаптық тезләнеп. Синең белән йөрдем басуларга, синең белән йөрдем болынга. Яры әле ышангансың, әни, сынатмаслык газиз улыңа. Артларыңнан йөгергәндә, әни, кала алмый идем егылып. Синең янда пишән шаба-шаба, мин үзем дә үстем, ныгыдым. Исеңдә мәни, шәшәк җыйдым сиңа. Эзләп йөреп төрле-төрлесен. 21 булды. 21 төрле. Кабатлансын шунда ник берсе. Син аларны кулга алдың, әни. Тәгәрәде шатлык яшьләрен. Шуннан соң да әни җаным менә күпме еллар инде яшәлде. Үзең кебек тырыш уңган булды, җитез булды, әни, улың да. Синнән күчкән сыйфатларым көндә ярдәм итә тормыш юлымда. Әни җаным, рухың шат булырлык, куанырлык итеп яшәрмен. 21 шәшәк оныттырмас. Күз алдымда шатлык яшьләрен. Нияз ул Ходай бүләге дигәнне, бүләк дигән мәгънәне аңлата. Шуңа күрә Нияз Хисмәтовның 70 еллыгына багышланган шигырен дә Ходай бүләге дип атала. Мулла кушкан исемең Нияз синең. Нияз димәк Ходай бүләге. Нияз димәк рәхим шәфкать нуры. Күпләр ышанышы терәге. Газиз әткән күңелеңә иман ырлыкларын шәшкәндер. Мәрхәмәтлек үтәш чишмәсеннән бизнә суларыннан күчкәндер. Бала чакның якты хыяллары иңләгәндер биек күкләрне. Тамырларың җиргә берексә дә, белмәдең син киртә шикләрне. Сабантуйның чаптар аты кебек тормыш мәйданына ыргылып, килеп кирдең дә син җиң сызганып, үз юлыңны сыздың нур булып. Синең тормыш һәр чак көрәш булды, сынау, сыналулар мәйданы. Сиңа бәхет кайчак урап килде, кайчакта якасыннан алдың син аны. Бу тормышта мәгърур бөркет кебек канатларың җәеп очтың син. Барган сайын изге максатларга яңа офыкларны ачтың син. Үр артыннан яңа үрләр яулап, киләчәккә табан юл ярдың. Тез астыңа сукканда да язмыш, нык тордың син, һич тә аумадың. Кылач җәйде Алман, Япон җире, җилфердәтеп дуслык әләмен. Гүя шанлы Кытай диварлары ераклардан бирде сәламен. Дөрлисең син һаман учак кебек, кыйблаң изге, туры хак юлың. Әйтерсең лә бар дөньяны кышып, җылытырга җитә җан җылың. Ярсып чаба гомер атың, син һәр вакыт алтын иярдә. Син һәр вакыт әзер дуслар өчен утка кереп, янып кияргә. Биек эшләр, якты эзләрең бар, әйтер сүзләрең бар гавамгә. Күңелләргә якты нурын сибеп, үз йылдызың яна галәмдә. Сөйгәнешем дип җан аттың син, хезмәт сине данга күтәрде. Гомер бакчаңдагы эш агачың җимешләрен юмар китерде.
Үзеңнән соң лайык дәвамың бар. Балаларың, сөюгелләрең, оныкларың, йөрәк парәләрең. Шул түгелме бәхет илләре? Бар дөньяның җан сулышын тыйып, мәңге типсен олы йөрәгең. Син күпләрнең терәк таянычы, син Худайның затлы бүләге. Дусларым, якыннарым, бик зур рәхмәт килүегез өчен. Әгәр дә мөмкин булса, 5 минут кына сөйләшик, үзебезчә, якынча. Менә ничек соң инде бу тормышны мин шулай мотор итеп алып бара белдем. Ничек мин яныма үземнең туганнарыма җыеп, семьям мотор иттереп тормышны алып бардым. Ул барысы да сездән тора. Ул барысы да минем әти-әнидән килде. Яшьтән үк әти-әни шул кадәр янымда булып аңлатып, ничек дөрес мотор эшләргә, ничек кешеләр белән мөнәсәбәттә булырга, моторлы, яхшылы эшләргә кирәкен өйрәтте. Укытучыларым инде минем. Алар шул кадәр мине яраттылар, мин аңламыйм. Беренче класстан ук математика укытучысы яратып, мин математикага кирип киттем һәм математиканы яратырга булдым. Тормышымда һәр вакытта да миңа якын кешеләр булды. Укытучым булсын, остазларым булсын. Эш вакытында инде менә Йолдыз колхозына кайттым, институтны бетереп. Бакиров Калимулловый, Мансур Замалдинов, алар мине каршы алдылар, үзләренең балалары кебек. Алар миңа әйттеләр, Нияз, эшлә, булдыр, пожалуйста, нәрсә укыганыңны күрсәт монда. Тиз арада мин эшләремне күрсәттем, сельхозтехникага күчерделәр. Сельхозтехникада Муртазин каршы алды мине, Зәки Шәриязданович. Аның белән бергә 4 ел эшләдек. Аннан соң Казанга күчеп киттем. Казанда мине Илдар Ильяс каршы алды. Илдар Ильястан соң Раис Шагирдинович каршы алды. Берсе белән дә күперне яндырмадым, бозмадым. Бүгенге көндә дә аралашып яшибез. Австриягә барып йөрим, Илдар Ильясович янына. Зәки абый Муртазин бүген дә исән янына барып йөрим. Инде Раис Шагирдиновичны күрсәгез, аның батырлыгын, аның эшчәнлеген, ул миңа бирде, үзенең бөтен булдырганын һәм нигез салды зур юлларга. Менә шундый кешеләр булганда янында ничек инде бу тормышны матур итеп яшәмәскә. Рәхмәт сезгә, дусларым. Рәхмәт барыгызга да килгән өчен. Булыйк бергә-бергә. Матурлык, яхшылык, эшлик бер-беребезгә. Шул вакытта уңыш була, бәхет килә. Мин дә сезгә бәхет. Сөйләшкәндә дә әйтә ул. Менә бит ул безнең хәтта Борисополчылар да белә. Ул безнең районны ярата башлады бик нык. Ул Силигорга да күбрәк. Хөрмәтлебез Нияз Айманович. Мин бит сезнең белән горурланам кеше. Мин синең өеңдә дә булганым бар. Гаиләңдә дә булганым бар. Балаларың белән дә мин таныш. Шуңа күрә мин сезне бик нык хөрмәт итәм. Siz bütün eybirge, bütün uğuşlarınızı bilip, akıl bileşlediniz. Şuna göre siz profesör, şuna göre sizin büyük bir isimleriniz var. Senin zavodunda buldum ben bu karada bana. Andan indigine seçlemişsiniz sizi. Ben sizni nık hürmet etatılan kişi. Biz birbirimizi köpten biliriz. Biz rayon kişiler bizim oralar yarattı gel. Her vakitte da sen kişilerge yardım etatılan acayip kişi. Hem şulay bulup kalsın evet. Azın ömürler dileyim ben sana. Hem uğuşlar dileyim tanında. Şulay bula kursun. Başka şey bula görmesin.
Син акыллы кеше, семьяң, гаиләң зур, әйбет барсына да син күңелеңне биреп, алар турында уйлап, балаларың турында уйлап эшли торган кеше. Син уңышлар телим. Абдулла Рахимқулов, Рафаэль Ильясов кебек легендар җырчыларны, Рәфыйк Таҗетдинов кебек талантлы музыкантны бүләк иткән, чүпрәле җирегенә туып, җыр моңа гашык булмый мөмкинме соң? Хәер, үзе дә яшьтән үк шул моң бишегендә тирбәлер, бөек җырчыларыбызның күңелгә үтеп керлек җырларын тыңлап, өй тулы туган тумачаның, дус-ишләрнең матур итеп халык җырларын башкаруларыннан тәэсирләнеп, әнисе моңнарыннан ләззәтләнеп үскән кеше ябаса. Жыр бала чактан ук гомерлек юлдашым. Кечкенәдән әниемнең җырлаганын үземә сеңдереп үскәнгәме, милли моңнарга үлеп гашыйк булдым. Бүген дә классик музыка яратам. Әти миңа гармун алып бирде. Алай гына да түгел, ул дустын Таһир абыны чакырып, уйнарга өйрәтмәкче булдылар. Шунда бер көнне гармунымны тартып, йортта калдырган идем, сарыклар кабыргаларын ашып бетергәннәр. Утырып еладым. Әти әйтте, борчылма, скрипка алып бирәм сиңа дип. Әмма ләкин гармунда да, скрипкада уйнарга өйрәнә алмадым. Безнең өйдә гармун тавышлары беркайчанда тынмады. Гореф гадәтләребезне саклап яшибез, шөкер, субханалла. Oh
булсын, Нияз Зайнуллович. Сезнең белән дус булганыма горурланам. Халкыбызның уңман булган зур йөрәкле улы сез. Уважаемый Нияз Зайнуллович, поздравляю вас с вашим юбилеем. Желаю вам счастья, здоровья, удачи, долгих лет жизни, новых достижений в спорте, в науке. Также желаю вам и вашей семье всего светлого и хорошего. Жду вас в гости в Берлине. Ваш друг Денис Бырдин. Мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Бәхетле булу өчен ир-ат беренчедән һөнәрле, икенчедән укымышлы булырга тиеш. Шуның өстенә яраткан эше, гаиләсе, балалары булышар. Шул вакытта ул үзе дә, гаиләсе дә бәхетле була. Нияз Хисмәтов. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген сезнең белән 2 сәгать дәвамында Нияз Зайнулла улы Хисмәтовның гомер китабын актарды. Дөресрәге, аның гомере буенча сәяхәт кылды. Ә чынлап та ул бер көнне дә кабатланмаган гыйбрәтле дә, үзенчәлекле дә, кызыклы да һәм инде киләчәк буыннарга үрнәк булырлык та гомер.
Әйдәгез әле, сезнең көчле алкышларыгыз астында тагын бер кат юбилярыбызны сәхнәбез түренә чакырыйк. Техник фәннәр докторы, халыкара информатизация академиясе академигі, халыкара инженерлар бірләшмәсе ассоциациясы президенты, Россия Федерациясының мактаулы машина төзүчесе, Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Агросервис фәнни җитештерү берләшмәсе җитәкчесе Нияз Зәйнулла улы Хисмәтов. Тәбрикләү өчен сүз Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының ветераннар советы рәисе Марс Шәрип улы Алиевка бирелә. Марс Шәрипович, рәхмәт итегез. Рахмат. Марс Шәрипович һәрвакытта да минем янымда булды. Беренче заместитель министра сельского хозяйства, ул безнең якташыбыз, дустыбыз. Һәрвакытта да поддержка белән, һәрвакытта да менә. Һәм шулай ук Кытай Халык Республикасының сәнәгать министрлыгы вәкиле Фун Тин Хауны да бирегә сәхнәбез түренә чакырабыз. Kadirli Niyaz Zeynoğluç. Zor yıllardan beri seninle tanış. Bugün bugünkü ikinci tarihinin ikinci bitini aşkan köpek bulduk. Bu bir udivit bizim de jubileylarda bulganımız var. Senin illerini de buldurduk. 60'lı da tutturduk. 63'te de bulduk. Mücikmişte sen şulay ilgirip çempiyon da bulursun. Şimdi görünüş de kursatırsın bizge de uylamagan edik. İnsanlık sağlık bilen benim de senin turda küp kına sözler edildi. Benim de bizimden rahmetimni edesim kiler. Mene şu zalda eğer de mene şu formada bulası bulsa şığırım bulgan bular edi. Ele bezanı amrazet similsiliti jubiley edip Respublikada ülkemizin veteranlarına büyük maturguna edip, görsetip, silep, ömer ittirgen nasip bulsun. İyi matur, bütün veteranlar isimli prezidium Sovet'in kararı bilen, şu Юлкып китәм, хөрмәтле Нияз Зәйнулла улы, Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексы ветераннары советы президиумы һәм үзебезнең исемнән сезне тормышыгыздагы истәлекле, улуг вакыйгаларның берсе, 70 яшь тулу уңай белән кайнар котлыйбыз. Сезнең үткән тормыш һәм хезмәт юлы мактауга лаек. Без сезне күренекле галим, техник фәннәр докторы, профессор, Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Россия Федерациясының мактаулы машина төзүчесе, халыкара инженерлар берләшмәсе ассоциациясе президенты һәм Агросервис фәнни җитештерү берләшмәсенең директорлар советы рәисе буларак кына түгел, шулай ук ирекле көрәш буенча СССР спорт мастеры буларак та һәрвакыт ихтыярлы, киң күңелле, кешелекле булып калучы, сизгер йөрәкле, ару талу белмәс, тынгысыз инженер һәм җитәкче буларак та хөрмәт итәбез. Сез илебезнең агросәнәгать комплексын инженер-техник тәэмин итү өлкәсендә булган иң яхшы традицияләрне саклап калуга һәм аны тагын да үстерүгә, эш процессын нәтиҗәле оештыруга зур өлеш керттегез. Хөрмәтле Нияз Зәйнулла улы, шушы тантаналы көндә сезгә кылган изге эшләрегез өчен хөрмәт һәм рәхмәт йөзеннән президиум карары нигезендә почетный ветеран агропромышленного комплекса Республики Татарстан мактау билгесе белән бүләклибез. Ныклы сәламәтлек, хәерле озын гомер, җан тынычлыгы, тыныч күк йөзе, имин көннәр һәм эшегездә уңышлар телибез. Совет рәисе Марс Шәрип улы Алиев. Әлбәттә сезнең көчле алкышларыгыз
Мүмкін болса, сахнаға Раиса Гордеевич, сізді де мұнда шақырамыз. Біргелеп, мына шы истәлеклі фотоға түшегелі. Біздің платсындағы ішлеген шушы шәхес, енді біздің сіздің платсында тәрбиеленіп, шындай yolға басқанда турында тарихқа yazılı үшін бір сахнаға басып, Niyazımız turunda motoruna bir iki söz. Şundak da Mına bugün biz indi aksakallar diye aytırga bola, ol güzel hizmetkarlar arasında. Mına marşadırız aytdı. Mınday formatda biz indi 60'ta ötkende, 70'de, 75'te ötkendikilerimiz bunlardan uzun bara. Yazay Nuruş, sina bugün arifmetik beya koyup bulmay. Mına bu senariyini, bunday şunday matur, anlayışlı kitap meclisi ötkermiyor. Senin tarihini ötkermiyor. Ol şınlap da layıklı marşalık bir. Respublik kuramında bunu format yeni boyutladı. Bunu hem bizge de şöyle ülkede gerek. Bu uzattığın lütflerine de basit gibi. Şınlap da Niyazan'ın üstüne sürendi bugün. Buna bir güne epizod aytasım kile. Ulan aytib öttü, bunda sana da aytib öttü. Tataristan'da Yerşilşe Zilek Müslüman boyunca onun kap injiner bularak işlegen işleri bir kısa. Onu biz studentlarını, profesörlerini işe çekerek Propolka'ya, Kerste Otağa, Kerste Cihir'e. Buna şunday jigitler, şunday akıllı injinerleri, Mısırlı birçok kişiler, uyuşturucular bizning studentlarni da, pensionerlarni da qutqardi avurishdi. Rahmat sizga. Dostlarım, qaraysiz mana bu kishiga. Nindi kuchli, nindi motor, nindi kishilikli bu kishi siz bilsangiz, onun ko'pmi kishiga bo'lishganin, bugun dali avul xo'jaligini tashlamadi. Bugun dali xalqni Yeşilcha bilan, ham jimiz bilan ta'min etib turadi. Rahmat sizga. Бик рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Также приглашаем. Кичәдә матур күренеш турында безнең радиода, телевидениедә күренешләр булыр. Чөнки менә шу юбилярның аның бит бары тик аның образы гына. Ә бит республикада менә шу ветераннарның менә шу дәрәҗәгә ирешү ул яшь поколениенең күрсәтү маяк. Менә шу маякка тынып, менә шулай яшәргә, эшләргә булыр дип була дип күрсәтергә яркий личность. Менә шуңа күрә Нияз Улыч үзеңә менә бу булган күренеш, семьяңны, әтиеңне, әниеңне, туганнарыңны, авылдашларыңны, бергә эшләгән курсташларыңны, бергә эшләгән хезмәт коллективлары турында бу зур гына бер күренеш. Шуңа күрә исәнлек, саулык белән менә шунда бултырган менә шу иҗат кешеләре Рамисга матур сүзләр. Менә иң матур менә шу изображениялар. Без инде яшьлеккә кире борылып кайткан кебек булып китте. Бик зур рәхмәт менә шундый матур кичә оештырганыңыз өчен. Гомерле булсын, исәнлек булсын, 80-дә, 75-дә, 80-дә тутырып матур итеп сәхнәләрдә җырларга, биергә лаек. На сцене представитель Министерства промышленности Китайской Народной Республики Фу Цин Хао. А также приглашаем переводчик Хаи. Хали.
сам буду переводить. Как обычно. Нихао, паньо. Nihao. I can speak English. Okay. Yeah. My name is Huang Fu Tianhao. I'm from in Beijing. Мое имя Ватинхао, я из Пекина. 我和 Nias is my friends. 我们之间的友谊长久且坚固。我代表中国的一个年轻的企业家，然后向 Nias 送上最诚挚的祝福和友谊。祝 Nias 生日快乐。 Мы познакомились, значит, 1 год только назад. Значит, он у нас покупал большую технику и внедрял новую одну машину. Поэтому мы пришли и поздравляем его. Также вручается сертификат декретом Совета научно-исследовательского института имени Боя Пекинского университета. Настоящим господин Хисметов Нияз назначается пожизненным профессором. Большое вам спасибо. Thank you very much. Сися, Спасибо. ойный паню. Ой, Ани. Я. Нияз Зайнулович, сөз сізге. Достарым, бик мен канагат, көбісі кішім келді. Әмәләкин бик якын достым Фәнил Фатихович бик қатыр ауырадылар, вирус элеккен. Бірінші кіші Нәжет Болат Усманович келді айтты, ол ауырап кетті. Шуңа күрә әзгіне залыбыз тулы. Бұларға дейшеді. Мен якын көрем барығысына да. Мында бітінісі меңа якын кішілеріне шақырылған. Һәм өзімнің гөмірімді мені алар мына бәйләп алып, мотор юлдан алып бардылар. Мен сатмадым бір достымны да, мен сатмадым бірге эшләгән кішімні де, мен кемістінім де жалу язмадым кімге де. Мен бір қашанда көпірні якмадым, уатмадым. Шуңа күрә бүгін достарым бар янымда. Мен шат, мен мотор яшайм. Инде қалса өзімнің қызымны, олымны, алар бик мотор яшайлар бүгін кенде. Булды, мына нинди мотор жетті семьялары, нинди балалары мотор үсә. Үзләре мотор эшләп торалар. Қызым үзе руководитель булды инде, улым бүгін руководитель Крутдыраңгы, Мәскәү һәм үзебезнең мерия белән бүгін бергә эшлиләр. Мен шул кадәр шатланам аларның тормышына, мен шатланам, алар бисеп чыктылар, булдылар. Инде фулары минем янымда булуы, ул миңа һәр вакыт акыл бирүе, һәр вакыт туры юлдан алып баруы мине менә шундый бәхетле иткәндер дип уйлыйм. Аның кебек тырыш, аның күбрәк түзгән кеше әздер. Ул бер качанда Ауыр сөз ете алмады миңа, ул яратты мені, чөнки мен де аны яратам. Күйеуімді, ныкларымда барсы да болғандар, күйеуіміз де директор болып эшле, ул да бик тыңлап, бик инде булышчан. Бір вакыт аурап киттем. Улым командировкада операцияға баруға керек. Біздің профессорлар айттылар, булмай бізден дейіп. Мәйтем, улым қайтып жет, әти қар чығам, но 4 сағат вақыт ұзар.
Кеуте югати мин барам хазырды. Утырдык та машинага киттик. Ул самолетка утыртмалар шалтыраткан едем лүтсенгән үтсен Пекиннан ұшып келіп түсті Минскіға консульстводан машина алып, пропускалар алып, һәм башка бірлер алып, бұнда кәгаздар алып, аэропортқа кіріп, отырып киттік Берлинға. Берлинға келіп түстім, 40 миллиард Берлинға коронавирус, мұнда керек айырым ерт, айырым квартираға қаршыдалдар кішілерім. Врачтан да справкаларым бар, бітіне сабар, әмі ләкин кіртмей, мен тұрам границаны ұзалмыча. Мәдәм Денис, менә шынды хәл. Хәзер Аликны табабыз, Аликның ие бар. 2 сағат ішінде Алик килеп җитте. Менә документым иемә, менә үзегенә яши. Bizden алып чыгабыз. Алып чыктылар. Алып чыктылар. Таптым bir профессорны. Мәдәм Ешелдеңізде, хер профессор. Зе доктор, их доктор техниче, зе медицины. Bitte, mach Operation. Kaufen. Эрзацтали. Я говорю, дорогой профессор, сделай мне операцию. Ты доктор, я доктор. Я говорю, я доктор техники, тракторов только. Значит, купи, я говорю, хорошие запчасти. Значит, завинти, я говорю, хотя бы, чтобы до 20 лет хватило. Он говорит, я, говорит, после этого сам буду делать себе. Вот кто меня окружает. Огромное спасибо вам. Давайте вместе собираться, вместе жить, вместе дружить. Спасибо вам большое.